Xayrlı kөн, hürmetli milletteşlerimiz. Bugün bizning Dünya Studiyasında qonaq бар. Ol Qozon Federal Universiteti dotsenti, ona tili onlayn maktabining yetakchisi. Bizning indi bik ko'p tatarlarımızda tanılуу algan şuşu maktabni tatarlarımızga öğretuvchi, tatarlarımızga tuğan tilimizni öğrenirge yardımcı maktabning yetakchisi deb aytasim kela menim. Qadriya Sungat kızı Fatxulova. Qadriya hanım, aytagız eng ilk şuşu ona tili onlayn maktabining yasaluvi, tuzuluvi, uyushuvini söylep ketigeli. Xeyirli kün barıгызга da. Şundan da менә бүгенге көндә телләр өйрәтүгә бик зур игътибар бирелә һәм һәр халык үзенең телен саклап калу, аны үстерү, аны укыту, дөньяда танытуга зур игътибар бирә. Һәм инде интернет чорында телләрне өйрәнүгә дә интернет технологияләре ярдәм итә. Менә шушы бөтен яңалыкларны исәпкә алып, 2013 елда Татарстан Республикасы президенты кушуы буенча Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы English First компаниясе белән берлегендә менә шушындый онлайн мәктәп булдырды. Аның исеме Ана теле. Димәк, бу мәктәп ана телебез сагында тора. Ана телебезне саклауга, укытуга хезмәт итә. Димәк, 13 елдан әлеге онлайн мәктәп гамәлгә кертелде. Шушы 13 елдан башлап ел сайын бу мәктәптә 10 мең кеше теркәлә ала. Һәм бу 10 елга 10 мең кеше. Бер елга 10 мең кешегә исәпләнгән. Шушы 10 мең кеше татар телен бер ел дәвамында түләүсез өйрәнә, ягъни бушлай бер нәрсә түләргә кирәк түгел. Гәрчә мәсәлән чит телләрне өйрәнгәндә, шулай инглиз телен өйрәнгәндә онлайн мәктәпләр аша шактый күп акчалар таләп ителә. Бу бөтен чыгымнарны Татарстан Республикасы хөкүмәте үз өстенә ала. Димәк, менә шушы 13 елда инде безнең эшләп китте шушы мәктәп. 13, 14, 15, 16, 4 ел эшләгән, 4 ел эшләгән 10 мең кеше, 40 мең кеше 40 мең кешегә хезмәт күрсәткән дип әйтә алабыз. Кадрия ханым, менә беләсезме, безнең Татарстан президенты төрле илләргә, төрле регионнарга барган сайын менә безнең онлайн проекты бар, туган телне өйрәнергә була дип горурланып әйтә. Чын күңелдә без дә шатланабыз. Ләкин менә безгә шундый сораулар да була. Менә без теркәлергә теләдек дә, теркәлеп булмады диләр. Менә аның сәбәбе нидән гыйбрәт? Без дә президентыбыз кебек бик горурланабыз, чөнки мәсәлән Россиядә 100дән артык тел булса, бары тик Россиядә әле татар теленә генә шундый онлайн мәктәп эшләнгән. Ягъни башка халыклар алдында, менә башка милләт вәкилләре арасында чыгыш ясаганда, без әйтәбез, менә безнең телебезне онлайн режимда да өйрәнеп була. Без беренче. Без беренче инде һәр вакыттагыча Татарстан Россиянең алдынгы төбәкләренең берсе. Шуңа күрә бу өлкәдә дә телләргә өйрәтү өлкәсендә дә без менә шулай алда барабыз дип әйтәбез. Чыннан да Рөстәм Нургалиевич үзенең визиты барышында төрле илләрдә татар диаспоралары вәкилләренә әйтәмләр шундый онлайн мәктәп булу турында. Һәм чыннан да ул илләрдәге татар диаспоралары вәкилләре алар онлайн мәктәпкә теркәлеп укыйлар, өйрәнәләр, безгә хатлар язалар, рәхмәт хатлар язалар. Без чыннан да бик шатланабыз, куанабыз шундый яхшы дип әйткәндә бәйләнеш булуга, шундый яхшы нәтиҗә булуга. Ләкин интернет технологияләре, ул инде технология, шуңа күрә төрле техник проблемалар булырга мөмкин. Бигрәк тә бит әле бу яңа проект, яңа гамәлгә куела. Менә сез әйткән проблема ул нәрсә белән бәйле. Гадәттә бу мәктәпкә теркәлү февраль аенда башлана. Ел сайын 1 февральдән алып татар теле белән кызыксынучы һәрбер кеше әлеге мәктәпкә теркәлергә хокуклы. Шул ук вакытта ирекле теркәлүчеләрдән тыш Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгы махсус, мәсәлән, педагог хезмәткәрләрне, балалар бакчалары тәрбиячеләрен, төрле оешмаларда эшләүче дәүләт хезмәткәрләрен дә махсус исемлек буенча терки. Шул исәптән министрлык татар Россия төбәкләрендәге татар милли автономияләр белән бәйләнешкә кереп, менә шушы автономия ләрнең вәкилләрендә теркиләр. Ягъни аларга билгеле күләмдә дип әйткәндә квота бирелә. Һәм шушы ел дәврендә шушы теркәлүчеләр татар телен өйрәнергә тиеш. Шуңа күрә мәктәпкә теркәлү бәлки февраль-март аенда тәмамлана һәм апрельдән башлап шушы кешеләр өйрәнәләр. Шуңа күрә әгәр дә теләк белдергән кеше май аенда керергә тели икән, аңа хат килә. Гафу итегез, хәзерге вакытта лицензияләр юк, лицензияләр тәмамланды бу уку елында. Димәк, без сезне алга таба көтеп калабыз дип. Кадрия ханым, менә сезнең бит аның презентациясе дә бар. Әйдәгез бергәләп шуны карап китик. Безнең тамашачыларыбыз, караучыларыбыз карасын. Аннан соң без әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Яхшы.
Менә моннан күренгәнчә, хәзер менә шушы ни белән танышканнан соң безнең караучыларыбыз җиңелрәк керерләр дип уйлыйм. Менә сез әйткән фикергә тагын шуны сөйләп әйтәсем килә. Мәсәлән, теркәлергә тиеш 10 мең кеше теркәлә ала. Шулай бит инде. Мәсәлән, мин шул февраль-март айларында булып та 10 меңдә беренче кеше булып теркәлсәм, теркәлә алмыйм инде бит. Монда бик индивидуаль якын киләләр инде. Мәсәлән, әгәр дә дәүләт оешмаларыннан, ниндидер оешмадан мөрәҗәгать итәләр икән министрлыкка рәсми хат нигезендә, мәсәлән, безнең шушы хезмәткәрләребезне, яки мәсәлән, шул ук милли автономияләр хат җибәрә министрлыкка, мәсәлән, безнең шушы 5-6 вәкилебезне теркәгез әле дигән очракта, рәсми хат нигезендә аларга лицензия бирелә. Ягъни 10 мең кешедән артып китәргә мөмкин. Мәсәлән, 2016 елда безнең мәктәптә 10,250 кеше шөгыльләнде. Бу артып та китә, чөнки менә шундый индивидуаль, ләкин әгәр дә ирекле теркәлгән кешеләргә инде, чөнки менә бу техник ягын бүгенге көндә English First компаниясе алып бара. Мәскәүдә безнең кураторыбыз бар. Нинди генә сорау туса да, менә шундый мөрәҗәгатьләр булса безнең үзебезгә, без аларга мөрәҗәгать итәбез, министрлыкка мөрәҗәгать итәбез, алар теркиләр. Менә бу педагог хезмәткәрләрне, тәрбиячеләрне, милли автономия вәкилләрен, аларның барысында English First компаниясе терки, аларга логин, пароль бирә. Һәм шул ук English First компаниясе инде соңрак ишетеп шушы мәктәпкә теркәлергә теләүчеләргә ул шундый хат җибәрә. Әгәр дә, мәсәлән, урын барлыкка килә икән, кемдер чыга, мәсәлән, кемдер бит 9 дәрәҗәне укый да чыга, ярты ел эчендә өйрәнеп бетергә мөмкин. Шуңа күрә урын булса, ул менә шушы язылган кешеләргә, мәсәлән, шул август аенда, бәлки сентябрь аенда лицензия бирергә мөмкин. Шундый мөмкинлек тә бар. Менә шушы 1 ел дәвамында татарча бөтенләй белмәгән кеше, чит илдә туып үскән, нәрсәгә өйрәнә ала, нинди дәрәҗәдә аның татар теле үсеп җитә, камилләшә? Димәк, әгәр дә гомумән планда әйтеп үтсәк, онлайн мәктәп ул 9 дәрәҗәдән тора. Менә бөтен телләрне өйрәнүдә шундый халыкара компетенциялар булдырылган. Аларны шулай бүлеп карыйлар. Мәсәлән, A1 дәрәҗәсе ул элементар 0-дән башлап өйрәнүче. A2 дәрәҗәсе инде бераз югарырак, B1 дәрәҗәсе мәсәлән урта дәрәҗәдә телне белү, B2 югары дәрәҗәдә белү, инде C дәрәҗәсе ул һөнәри дәрәҗәдә белү дип атала. Халыкара тел компетенциялар нигезендә. Менә бу мәктәптәге 9 дәрәҗә, ул менә шу халыкара стандартлар нигезеннән чыгып карасак, B2 дәрәҗәсенә туры килә. Ягъни, әгәр дә тел өйрәнүче, бер нәрсә белмәүче дип әйтик инде татарча, ул 1-нче дәрәҗәне алып 9-нчы дәрәҗәгә барып җитә икән, димәк, ул татар телендә аралашырга, сөйләшергә, аңлашырга, татар телендәге мәгълүматны тыңлап кабул итәргә, күнегә, төрле дәрәҗәдәге текстларны укый. Мәсәлән, 1-нче дәрәҗәдә ул барды исәнләшергә, саубуллашырга, рәхмәт әйтергә өйрәнсә, элементар дәрәҗәдә көндәлек тормышта без ничек аралашабыз, шулай аралашырга өйрәнсә, инде 9-нчы дәрәҗәдәге җиткән тел өйрәнүче ул, мәсәлән, татарлар тапшыруыннан алынган үзекләрне, гомумән телевизион тапшырулардан алынган үзекләрне, татар газеталарыннан алынган мәгълүматны укып аңлау дәрәҗәсенә ирешергә тиеш була. Менә мин сезгә бер-ике генә мисал әйтеп үтәсем килә, шундый. Бу мәктәптә бит, димәк, без Татарстан кешеләре теркәлә, Россия Федерациясының төрле төбәкләрендә яшәүче кешеләр, һәм чит илләрдә, якын һәм ерак чит илләрдәге кешеләр, алар татар кешеләре генә түгел, әлбәттә. Нәкъ шул сорауны бирәсем килә, менә башка милләтләргә кызыксынамы татар теле белән дигән. Иң кызыгы шунда, менә без Татарстанда татар кешеләрен дип әйтик, татар кешеләрен түгел, татарча белмәүчеләрне гадәттә. Мәсәлән, мәктәп укучыларын теркиләр икән, әгәр дә мәгариф министры терки икән, бу төрле фәннәрне укытучы мөгаллимнәр. Алар татар теле белгечләре түгел, мәсәлән, биология, физика, информатика укытучылары, әгәр дә бигрәк тә алар татар гимназияларында эшләр икән, аларга бит татар телен белү кирәк, балаларга аңлату өчен. Менә шушындый категорияны теркиләр дип әйтик инде, терки министрлык. Инде ирекле теркәлүчеләр арасында менә безнең бик кызык шундый шәхесләребез бар, татар теле гомергә дә моңа кадәр ишетмәгән, ана теле онлайн мәктәбенә кадәр, мәсәлән, Испаниянең Валенсия шәһәрендә яшәүче Бернард Монет әфәнде. Ул милләте буенча француз. Француз ана теле аның. Ләкин ул үзе төрек телен өйрәнгән, төрек теле белгече һәм узак еллар Франциянең тышкы эшләр министрлыгында дипломат булып эшләгән. Төрле илләрдә яшәгән, ул 11 тел белә. Бүгенге көндә менә ул интернетта шундый мәгълүматны күреп, төрки телләрне, төрек телен яхшы белгәнгә күрә,
татар телен өйрәнергә шундый мөмкинлек булганга күрә, ул шушы татар телен өйрәнде ел дәверендә 9 дәрәҗәгә җитте. Безгә хәтта Ватаным Татарстан газетасында без аның турында мәкалә бастырдык. Ул мәкаләне 3 биттән торган мәкаләне ул үзе язып җибәрде. Татар телендә әлбәттә кичкенә хата хәрефләр гына булыр инде, әйе. ләкин ул үз фикерен белдерә ала, аралаша ала, сөйләшә ала. Һәм менә күптән түгел менә шулай ук 2017 елның башында Ватаным Татарстан газетасында басылып чыкты. Мәскәүдә яшәүче тәрҗемәче Олег Милентьев, Олег әфәнде, ул үзе рус милләтеннән. Кайчандыр әби-бабалары арасында татарлар булган, ләкин ул бер кайчанда татарча сөйләшмәгән, татар мөхитендә яшәмәгән. Менә ул да 1 ел дәверендә татар телен өйрәнеп, хәтта шундый фикер язды: "Мин татар телен 6 айда өйрәндем" дип. Ул аралаша, фикерләшә ала. Шундый кешеләребез безнең менә төрле төбәкләрдә бар. Мәскәүдә яшәүче, мәсәлән, Елена Зимина, үзе хисапчы, ярый әле бу Олег әфәнде тәрҗемәче, Бернардта ул телләр дипломат. Менә Мәскәү өлкәсенең Иваново шәһәрендә яшәүче Елена Зимина без инде 2 ел шөгыльләнә. Ул 1 елда гына үтеп тора алмады. Саф рус кешесе, баш хисапчы булып эшли бер зур фирмада, менә рәхәтләнеп татар телен өйрәнә. Бик кызыклы бит менә теләге булган. Минем үзем дә яңадан үз дәрәҗәмне татар телен нихәтлек дәрәҗәдә беләм икән, белеп карау теләге туды. Кызыклы сөйлисез, менә рәхәт сөйлисез. Шундый сорау бирәсем килә. Менә ул ана теле мәктәбен уйлап табу бер аның эчтәлеген булдырырга кирәк бит әле. Контент булырга тиеш. Менә аларны кемнәр эшләде? Татар белгечләре, әлбәттә, татар белгечләре менә шушы проектны гамәлгә кую таләбе куелгач, президент тарафыннан әйтелгәч, министрлык шундый төркем туплады. Бу төркемдә менә Казан федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты белгечләре, татар теле белгечләре, филологлар зур бер төркем оешты. Аннары әле бит шушы 2 елга исәпләнгән менә бу мәктәпнең контентын, сез әйткәнчә, эчтәлеген безгә 1 ел эчендә эшләп чыгара туры килде. Бу искиткеч зур эш, җаваплы эш. Һәр вакыт министрлык кабинетына безгә хисап бирә туры килде, ничек эшләнгән. Ләкин менә бу эшне башкарып чыгуда татар филологлары, татар теле белгечләре инде беренче урында турса, методистлар дип әйтик инде. Алар арасында инглиз телен яхшы белүчеләр дә шактый күп иде, татар һәм инглиз телен белүчеләр, белгән укытучылар. Шулай ук Татарстан китап нәшрияты мөхәррирләре, чөнки без язган әйберне алар тикшерергә тиеш иде, дөресме, ниндидер, чөнки ашыгып язган әйберләр. Шул ук вакытта медиа төркем, бу Раил Өметбаев, мәсәлән, безнең таптарлар тапшыруын алып баручы безнең журналистыбыз җитәкчелек итте. Һәм әлбәттә инде техник Татарстан фәннәр академиясе вәкилләре, менә бу без язган әйберне тикшерелгән, төшерелгән, йөзләгән, меңләгән аудиофайл, видеофайл, фотоларны менә шу техник яктан академия вәкилләре Гилмуллин Ринат шушы төркем белән җитәкчелек итте. Менә без шушы эшне министрлык кушу буенча 1 ел эчендә эшләп чыктык. Гадрия ханым, менә мин мәсәлән теркәлдем ди. Быел февраль аенда бит. Һәм мин 1-2 ай кирмичә тордым. Мин төшеп калдыралармы мине, яисә ул дәвам итәме? Үзем теләп кенә чыга аламмы мин аннан? Юк, бүгенге көндә система шулай төзелгән. Мәсәлән, кайбер кешеләр шулай ук кызыгып китеп, алар керәләр дә, бәлки бер дәрәҗә, урын алып торучылар да бар. Менә бүгенге көнгә кадәр әле алар чыгарылмый иде. Без инде күп тапкырлар English Fest компаниясенә мөрәҗәгать иттек. Мәсәлән, әгәр дә кеше 3 ай өйрәнми икән, кергән, теркәлгән, өйрәнә башлаган ниндидер сәбәпләр аркасында, әгәр дә ул туктаган икән, димәк шушы эшне башкарудан ни өчен аны чыгарып, башка теләүчеләрне кертмәскә дигән сорау куелды. Урын тотып тормасын өчен. Сез хаклы, урын тотып тормасын өчен ел дәверендә. Шуңа күрә менә бу сорау, бүгенге көндә инде ул фикерләр әйтелә. Ләкин аны менә шундый үзара килешү нигезендә, димәк, министрлык белән English Fest компаниясе килешү нигезендә эшләнергә тиешле булачак. Менә сез әйттегез инде 4 ел, 5нче ел эшләп килә ана тел онлайн мәктәбе, төрле сораулар туа эш барышында. Яңарыш бара инде. Яңарыш бара. Алар хәл ителә һәм бу сорауда минемчә бәлки быел хәл ителер дип уйлыйм. Гадрия ханым, менә хәзер әңгәмәбез ахырына якынлашып килә. Онлайн мәктәбенә керү өчен ничек итеп эзләп таба мәсәлән, бер дә белмәгән кеше?
Чыннан да, мәсәлән, шул ук Бернет каян тапкан? Әйе, Каян каян тапкан белгән улар? дигән сорау Әйе, ташлай бит. әйе. Әлбәттә, телләр белән кызыксынучы кешеләр, мәсәлән, татар телен өйрәнү өчен дип әйтгәндә, төрле дистанцион курслар бар. Онлайн мәктәптән тыш, сез беләсез, белем бирү порталлары шактый күп. Мәсәлән, Белем руны бик яхшы беләләр. Әлбәттә, яңа портал бар, мәсәлән, белем бирү порталы. Күптән түгел, мәсәлән, Гыйлем дигән белем бирү порталы барлыкка килде. Эзләгән кеше һәрвакыт Таба инде. таба. Шуңа күрә ана теле онлайн мәктәбенә теркәлү өчен бик җиңел. Хөрмәтле тыңлаучылар. Димәк, латин хәрефләре белән бер сүз итеп язарга кирәк. Ана теле. Ана теле презентациядә сез күрерсез әлеге адресны anatili.ef.com. Шушы адрес белән яки рус телендә ана теле дип язсагыз, бу порталның, мәктәпнең адресы килеп чыга. Димәк, сез үзегезнең электрон адресын, логин паролыгызны кертәсез, электрон адресыгызны язасыз. Димәк, һәм сезгә үзегезнең татар телен белү дәрәҗәсен ачыкларга кирәк. Сезнең алдыгызда чыга шундый баганалар дип әйтгәндә, алар 4 багана. Бу тыңлап аңлау, сөйләү, уку, язу буенча сез нинди белемнәргә ия. Әгәр дә сез бөтенләй белмисез икән татар телен, димәк, сез беренче дәрәҗәне куясыз, мин сөйләшә алмыйм, мин аңлый алмыйм дигән, һәм сезгә компьютер үзе шушы дәрәҗәне күрсәтә, һәм башлау дигән төймәгә басып, сез татар телен өйрәнә башлыйсыз. Әгәр дә сез, мәсәлән, татар телен бераз беләсез икән, һәм сезнең анда мин аңлый алам, ләкин сөйләшә алмыйм дигән сезнең шушы юлларны күрсәтсәгез, сезгә компьютер 3нче дәрәҗәдән башларга, 4нче дәрәҗәдән үзе тәкъдим итә. Һәм сез башлау кнопкасына, димәк, төймәсенә басып, шушы дөньяга чумасыз, керәсез. Тәүлекнең теләсә кайсы вакытында дип әйткәндә, интернет булган урында сез үзегез әкренләп кенә шушы татарны өйрәнүне дәвам итә аласыз. Менә сез әйттегез, безнең әңгәмәбез ахырына якынлаша дип әйттек. Иң мөһим өлешен әйтеп үтәсем килә. Җанлы аралашу дәресләре турында. Кайбер кешеләргә бит шулай компьютерда гына язып утыру, бер татар хәрефен дөрес язмасаң, сиңа дөрес түгел дип җавап бирә компьютер, ноктаны куймасаң дөрес түгел дип җавап бирә. Шуңа күрә кайбер кеше туя башлый. Ниндидер катлаулы биремнәр чыкса, чөнки дәрәҗәдән дәрәҗәгә күчкәндә генә, шушы бөтен дәресләрне үткәндә генә сез сертификат алырга хокуклы. Беренче дәрәҗәне бетерәсез сез, дәрәҗә тестын үтәсез һәм сертификатларым дигәндә бер төймәгә басып, сезнең сертификатыгыз басыла. Сез менә шунда сертификат аласыз. Менә бик күп безнең татар диаспоралары вәкилләренең иң яраткан өлеше дип әйтгәндә шушы мәктәпнең, алар үтәләр, ел дәврендә шөгыльләнәләр. Казан Федераль университетында онлайн мәктәбе үзәге эшләп килә. Шушы үзәктә безнең 20 укытучы көн сайын кичке 5-тән алып 9-га кадәр шушы мәктәптә шөгыльләнүче кешеләр белән җанлы аралашу дәресләре алып бара. Димәк, әгәр дә шул ук Мәскәүдә яшәүче Олег әфәнде, Испаниядә яшәүче Бернет әфәнде, Саров шәһәрендә яшәүче Гөлнара ханым һәм Иваново яшәүче Елена ханым, менә алар кичке 5-тә шушы җанлы аралашу дәресенә керәләр. Компьютер аша бу видео дәрес түгел, алар һәрберсе компьютер аша артына утыра, наушникларны кия һәм шушы мәктәптә язучыга, мәсәлән, дәрес башлануга 5 минут калды, һәм сез шушы дәрескә теркәләсез, анда сезнең исемегез чыга, дәресне алып баручы укытучының исеме чыга, мәсәлән, Мәдинә ханым дәресне алып бара бүген, һәм шушы бары тик 6 кеше керә ала шушы дәрескә. 6 кеше белән 15 кеше түгел, 20 кеше түгел мәктәптәге кебек. 6 кеше белән шушы укытучы аралаша 45 минут. Менә бу читтә яшәүче татарлар өчен бу инде иң кирәкле, иң файдалы, мөһим. Чөнки шул ук, мәсәлән, Тольяттида яшәүче Әминә ханым дип әйтгәндә, яки Казакстанда яшәүче безнең пенсионерларыбыз бар, алар шушы дәресләрне көтеп алалар да, бер дәрескә генә түгел, 4 дәрескә керәләр. Көнгә ничә дәрес була? 4 дәрес. Менә бу 5-тә башлана беренче дәрес, икенчесе 6-да, өченчесе 7-дә, 4-нчесе 8-дә. Һәм ул дәресләр дә менә онлайн мәктәптәге кебек дәрәҗәләр буенча бара. Әгәр дә сез А1 дәрәҗәсенә өйрәнәсез икән, димәк, сез А1 дәрәҗәсе дәресенә керәсез. Шунда шундый 6 кеше керәләр дә, үзара танышалар, бер-берсе белән сөйләшәләр, аралашалар. Инде
bir дәрестән чыккач, икенче дәрескә шул кеше керсә, алар инде дөнья хәлләре турында сөйләшәләр. Шулай инде. Шул Әминә ханым Тольятти турында сөйли, үзенең Кем Казакстан Әйе, турында? кем Казахстан турында сөйли, Бернард Испания турында сөйли. Менә шундый кызык, иң мөһим, чөнки күп дистанцион курсларда шундый аралашу дәресләре юк. Бу бик тә шундый үтемле дип әйтегәндәме, бик тә кирәкле, бик тә файдалы өлеше безнең онлайн мәктәпнең. Шулар ярдәмендә менә без шушы кешеләр белән аралашып, безнең укучыларыбыз белән аралашып, аларның инде мәкаләләр язуларын сорап, менә шулай итеп алар аралашып яшиләр. Шуңа күрә безнең президентыбызга, Татарстан Республикасы хөкүмәтенә, безнең Мәгариф һәм фән министрлыгына алар рәхмәт хатлары язалар. Чөнки шул ук Тольяттида яшәүче кеше, мәсәлән, татар мөхите юк, яки Мордовия Республикасында татарлар юк икән, алар рәхәтләнеп татарча шушында филологлар белән, югары квалификацияле филологлар белән әдәби телдә сөйләшә алалар. Кадер Сыңгатовна, менә шундый матур итеп сөйлисез. Минем үземнең теркәләсем килде. Мин Алла булса теркәләмәле. Әгәр дә миңа урын калган булса. Кала, Матур эш эшлисез. Кирәкле эш, файдалы эш, халкыбызга нык кирәкле әйбер бу. Бу эшегездә сезгә уңышлар телибез. Рәхмәт. Исән сау булыгыз. Әле тагын аралашырбыз Алла бирсә. Аралашып торгаясын. Ярар. Килгәнегез өчен чын күңелдән рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Чакыругыз өчен. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Казан Федераль университеты доценты, онлайн ана теле мәктәбе җитәкчесе Кадрия Сөнгать кызы Фәтхулова булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз.